Hayırlı gün, hürmetli milletdaşlarыбыз. Татар dünyasına bağışlanan Şıраşı Urnu Qozan деген тапшырыбызны башлыйбыз. Бүген бездә кунакта Төмәннән килгән милләттәшебез, Төмәндәге Яшь буын оешмасы җитәкчесе Фәрит Курманов. Хайырлы көн, Фәрит. Исәнмесез? Ничек килеп җиттең? Аллага шөкер. Поездда гына килеп җиттем әкренәтеп. Фәрит, менә бу юлы поездда килгән син бик берничә ел инде хәзер автобуска утырып, бер төркем милләттәшләребезне алып киләсең Казанга. Менә бу эшең дәвам итәме? Әйе, без 12 июньгә Алла бирсә Казанга килеп җитәкчәкбез. Аннан соң инде Болгар җыенга катнашырга һәм инде быел безнең 10 ел Татарстанга үзебезнең татар халкыбызны Татарстан Казан шәһәре белән күрсәтү безгә. Менә син Төмәндә яшәүче милләттәшләребезне алып киләсең, Казанның кайсы матур җирләрен күрсәтәсең син аларга? Казанда инде беренчедән Кремль буенча безнең 2 сәгатьлек экскурсия, анда инде Кул Шариф мәчетенә керү. Ул берсе, икенчесе инде мәчетләрне караганда Мәрҗани мәчетенә. Безнең ул 10 ел йөргәнебездә бер тапкыр да кирмичә ятканыбыз булмады. Чөнки ул Мәрҗани мәчет инде 200 елдан артык эшләп килә. Шуңа күрә без ул мәчетләрнең иң борынгысы дип татар халкыбыз белән таныштырабыз. Фәрит, менә бүгенге көндә шушы Казанга килергә теләк белдерүчеләр күпме Төмән өлкәсендә? Теләк белдерүчеләр күп, һәм инде йөртүчеләр дә күбәйде. Без инде иң беренчеләрнең берсе булсак та, бүгенге көндә 3 фирма йөртә, һәм инде ул үзе әйтеп тора теләүчеләрнең күплеген. Фәрит, менә бүгенге көндә Төмән өлкәсенә әйләнеп кайтсак, татар авылларында, мәсәлән, Төмәннең үзендә татар теленә мөнәсәбәт ничек? Бүгенге көндә шәһәрдә инде татар теле ягыннан бик авыррак дип әйтәсе килә. Авылларда инде татар теле саклана. Алай булса да балалар рус теленә күчә башладылар. Кызганычка каршы. Безнең дәваниләребез без кичкенә вакытта мин русча аңламыйм, татарча дип безне теге өйрәтер өчен, татар телен онытмас өчен җавап бирә торганнар иде. Бүгенге көндә безнең дәваниләребезнең оныклары дәваниләребезне рус теленә өйрәтә башладылар. Кызганычка каршы менә шул бик нык авыр хәл. Мәктәпләрдә татар теле укытылу бармы? Мәктәпләрдә бүгенге көндә 40-ка якын факультатив рәвешендә татар теле сакланып укытылып бара. Һәм инде аларның бөтенесе 40-ка якын мәктәптә инде бу. 40-ка якын мәктәптә өлкә буенча. Аларның инде ничәмә мәктәпләрендә 10-га якын әле татар теле һәм әдәбияты яңартылмаган. Без ул яктан эшне алып барабыз. Чөнки 30-га якын мәктәптә инде бүгенге көндә Татарстан Мәгариф министрлыгы буенча һәм бөтен дөнья конгрессы рәхмәт әйтәсе килә, чөнки шул 30 мәктәптә без татар теле һәм мәдәни әдәби телне алыштырдык китапларны, дәреслекләрне. Менә балаларда татар телен өйрәнергә дигән теләк булырга тиеш бит әле ул. Менә Аллага шөкер, хәзер шаянтыга башланып китте. Бәлки моның ярдәме булыр дигән өметтә торам инде мин. Балалар теге телевизор карап, мультфильм карап, рус теленә күчә бара. Авылларда да нык сизелә ул менә хәзерге вакытта. Бәлки Алла бирсә менә шаянтыны карап, шаянтыгы эшли хәзер. Мультфильмнар татарчанда. Менә ул балаларда татар теленең сакланышына ярдәм итә дигән өметтә торыйк инде, Фәрит. Әйе. Менә син үзең татар телен бик әйбәт. Син дә бит шул Төмән өлкәсендә туып үскән. Әйе. Син авылда туып үстеңме, шәһәрдә туып үстеңме? Мин Яркәү районы Рәгез авылында туып үстем, һәм инде үземнең татар телемә һәм мәдәниятемә, гореф-гадәтләремә бик тартылып, якын итеп күрәм. Чөнки минем яшьтәшләрем күбесенчә шәһәргә китеп, ничектер татар телендә түгел, рус телендә сөйләшергә тырышалар. Мин дә яшьләргә дә әйтәм, автобуста без 2 татар барабыз икән, нигә без үзебезнең телебездән уялырга тиеш? Үзбәкләр, таҗиклар бит уялмыйлар рус телләреннән, шатыртатып сөйләшәләр. Шуңа күрә без дә уялырга тиеш түгел ул үзебезнең әти-әни теленнән дип шулай ничектер яшьләр белән сөйләшәм һәм Аллага шөкер, бөтенләй татар телен онытып беткән дип әйтеп булмый. Менә сезнең Яшь буын оешмасы нинди эш белән шөгыльләнә? Нәрсәләр эшлисез? Безнең Яшь буын оешмасы беренче эшли башлаганда без инде мәдәният ягыннан гына концертлар, дискотекалар яшьләр өчен дип
күрә торган идек. Бүгенге көндә Аллага шөкер, без ул форматны зурайттык дип әйтәсе килә. Бүгенге көндә инде авылларда өлкә буенча библиотекалар белән эшлибез. Чөнки китаплары бармы, юкмы татар телендә булмаса, бөтен дөнья конгрессына хат язып, кайтарып, аларга таратып җиткерәбез. Һәм өлкә буенча мәктәпләр белән эшли башладык. Инде соңгы 4 ел шулай ук шул яшь буын оешмасы исеменнән хатлар язып, дәреслекләрне алыштырдык. Бүгенге көндә Төмән өлкәсендә күпме татар? Саны буенча әйтә алмыйм, бер 40%-ка якын бардыр дип уйлыйм. Бөтен яшәгән халыкны. Яшәгән халыкны һәм авылларны санаганда бик күп кенә авылларда, безнең районнарда авылларыбыз бар. Һәм алар яшәп киләләр. Татарлыкны, динне, мәдәниятны, телне саклап. Соңгы елда безнең Аллага шөкер дин көчле бара һәм яшьләр күп тартылалар дин ягына. Безнең бит инде телебез һәм динебез бер нидән динебез булмаса телебез юк, телебез булмаса динебез юк дип әйтәсе килә. Шуңа күрә Аллага шөкер яшьләр бик нык тартылалар. Фәрит, менә безне карап утыручы, безне тыңлап утыручы милләттәшләребезгә син әйтергә теләгән нинди булыр? Үз телебезне онытмыйк, үз динебезне онытмыйк һәм балаларыбызга шушы әти-әнибездән килгән телебезне, динебезне саклап калырга дип әйтәсе килә. Һәм безнең бүгенге яшь гаиләләребез үз балаларын үз әти-әни телен калдырсалар иде дип. Шул өметем минем. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, Фәрит, исән-сау кайтып җит. Рәхмәт. Кайткачтын Алла бирсә, Төмәндә яшәп ятучы халкыбызга безнең сәламнәрне җиткерсен дигән өметтә калам. Зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы, Төмәннән килгән милләттәшебез, Төмәндәге яшь буын оешмасы җитәкчесе Фәрит Зәки улы Корманов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.